татар булган җирдә нәрсә булырга тиеш? Пышмак. Дөрес. Темага күчкәнче, шәй әле безнең соңрак булачак, Лилиана. Безнең дусларыбыз, партнерларыбыз барлыкка килде шушы милли ток-шоуның, ул да булса Өчпочмак кафесы. Менә алар алып килделәр безгә, Өчпочмакны без авыз итәрбез, бәяне чыгарырбыз, ошаса ошады дибез, ошамаса шулай әйттербез. Авыл тәме бар. Исенә без билештек инде. Икенчедер бер ниндидер тәме бар. Авылда ашап утыргансыз, зур рәхмәт сезгә. Ялганламыйсызмы бу? Беләсезме, тегән тәмсез булса сез Түгел, түгел. Менә авыл тәме бар. Көтер иттер, ансы да бетмәгән. Аллага шөкер. Беләсезме, бу пимпочкасы нәрсә өчен кирәк? Мин беренче килүдә аптыраган идем. Сорарга нәрсә өчен куялар икән моны? Мин дә аптырадым. Булар чөнки пешеп җитәр алдыннан менә шушы пимпочканы ачып, аның иченә шулпа салалар икән. Әйе, менә шулай кына мәшәкатьләнә, ягъни. Без барыбыз салабыз, пимпочкасы юк. Мин дә салам. Ләкин шул вакытта беләсезме, алар әзерлиләр шушы кафеда 3 төрле өчпочмак, һәм менә шушы өчпочмакларны бер-берсеннән айырыр өчен дә дип аңлаттылар ялгышмасы. Нинди тән может быть? Әйе, ул анда суганың күп салгач бик сушный була бит инде ул. Әйе. Тәмле. Юк, бу туралган иде. Тәмле дисез инде, әйме? Пешерүчеләргә дә рәхмәт, үзеңә дә рәхмәт. Дуслар, Өчпочмак кафесы урнашкан Мәскәүдә өчпочмак күңел җылысы белән пешерелгән ризык. Һәм шулай ук белдерү бар. Бәлки, дуслар, сезнең арада да теләк белдерүчеләр булыр. Пекарь, повар эзли икән Өчпочмак кафесы үзенә. Шуңа күрә дусларыгызга, туганнарыгызга хәбәр итә аласыз. Сез дә, хөрмәтле тамашачылар, хезмәт хакы яхшы дип вәгъдә итте кафе хуҗасы Вадим.